Башкортстанның халык шагыйре Әнгам Атнабаев Гөлчәчәккә ничек кенә оста ямасаң да, эзе кала икән яраның, бөтенләйгә сине онытыр өчен барысын да эшләп карадым. Күз алдымда һәрчак тормасын дип, көләч йөзең, күзең, кашларың киткән чакта бүләк итеп биргән карточкаңны утка ташладым. Карап тордым, каурылып яндың, кара күмер булды төсләрең. Янсын әйдә, онытылсын, дидем, хатларыңны илтеп өстәдем. Еллары да бу онытсын диде, картайтырга тизрәк тырышты, чәчләремне сирәкләгән булды, маңгаема киртә тотышты. Дусларым да ярдәм итештеләр, тиңләп хәтта мине тилгә. Хатының бар, балаларың үсә, онытырга кирәк, диделәр. Еллар үткәч, балалар да үскәч, хатларың да синең килмәгәч, карточкаңа карап, йөзеңне дә, күзеңне дә синең күрмәгәч, онытты, дип барысы да тынды. Йөрәк кенә, ләкин тынмады. Онытырга күпме тырышсам да, юк, барыбер онытып булмады.